Яңалыклар чыгарылышы үзешен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Социаль-икътисади үсешкә нәтиҗә ясалды һәм 2026 елга бурычлар билгеләнде. Чаллыда шәһәр советының 6-нчы утырышы узды. Котлау сүзләре һәм бүләкләр легендар КАМАЗ ярты гасырлык юбилеен билгеләп үтә. Шәһәр советының 6-нчы утырышы Мастеровые Рус драма театрында узды. Анда 2025 елда Яршолының социаль-икътисади үсешенә нәтиҗә ясалды һәм 2026 елга бурычлар билгеләнде. СВО, икътисад, төзелеш, капиталь ремонт, төзекләндерү, мәгариф, сәламәтлек саклау һәм башка темалар буенча фикер алыштылар. Утырышта Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Тулырак калдагы материалда. Котлаулы икътисади вазгыятькә карамастан шәһәр сәнәгате тотыклылыгын күрсәтә дип билгеләде Наил Мәхдиев. Алгарышлар үсеш территориянең 10 ел эшләү дәверендә шәһәрне яшәү, эшләү һәм инвестицияләр өчен уңайлы күп профильле сәнәгать үзәгенә әйләндерүгә ныклы нигез салынды. Все плановые показатели за 2025 год и по резидентам, и по вложениям, по инвестициям, по выручке, по рабочим местам выполнены и перевыполнены в полном объеме. Сумма уплаченных налогов резидентами ТОР во все уровни бюджетов в 2,5 раза превысила сумму предоставленных преференций. Тагын бер мөһим тема күп балалы гаиләләр өчен җир кишәрлекләре. На сегодня в список включено 9539 семей, из них 4365 уже получили земельные участки, и, как видите, 191 семья изъявила желание получить денежную компенсацию. Мы ведем конструктивную работу с руководителями 9 муниципальных районов по формированию земельных участков для представления многодетным семьям. Шәһәрдә төп юнәлешләрнең берсе нәтиҗәле транспорт системасын үстерү. Сегодня мы ставим перед собой задачу дальнейшего развития трамвайной сети и поэтапного обновления подвижного состава. В этом вопросе нам крайне нужна поддержка как на федеральном, так и на республиканском уровне. Тагын бер бурыч Мәскәү проспектының 2-нче чиратын төзү. Быел яңартуларны 2-нче шәһәр хастаханәсе һәм суд медицина экспертизасы бинасы көтә. Шәһәрнең мәдәни майданчыкларына да, КАМАЗ мәдәният йортына да, Чаллы филармониясында да капиталь ремонт ясарга кирәк. Яңартулар Сара Садыкова исемендәге концертлар залында башланды инде. 2-нче балалар музыка мәктәбендә ремонт көтә. В этом году будут проведены ремонтные работы в спортивных школах Челны, Заря, гоночно-тренировочной трассы и благоустройство территории автодрома. Чаллы мэры билгеләп үткәнчә, шәһәргә яңа спорт объектлары, волейбол үзәге, ябык боз аренасы кирәк. Витязь спорт мәктәбенә капиталь ремонтны төгәлләргә кирәк. Шәһәрдә спорт объектлары белән тәэмин ителеш бары тик 46%, республикада 73%-ны тәшкил итә. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Республика рәисе 2025 елда шәһәрнең төп эш нәтиҗәләрен бәяләде. Барлык кыенлыкларга да карамастан Татарстан икътисады төп күрсәткечләренең тотрыклы үсешен күрсәтте. Монда Яршолы гаять зур роль уйнады дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов. Яршолы республика һәм ил икътисадына зур өлеш кертә. Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, КАМАЗ белән бер рәттән башка предприятиеләрдә уңышлы үсә. Республика рәисе торак коммуналь хуҗалык темасында игътибарсыз калдырмады. От жителей города поступило 6500 обращений по вопросам ЖКХ. Это 2 раза больше, чем в 2024 году. Из них 47% жалобы касаются работы управляющей компании. Особое внимание нужно уделить вопросам содержания территории в зимний период. Обильные снегопады текущей зимой требует круглосуточной работы. Республикада иң актуаль проблемаларның берсе коммуналь челтәрләрнең тузганлыгы. Татарстан наряду с федеральной программой стартовала масштабная республиканская программа модернизации объектов коммунальной инфраструктуры. В прошлом году на эти цели было направлено вместе с федеральными 2,2 миллиарда, в целом 12,6 миллиардов рублей. Табибка язылу проблемасы, сыйфатсыз медицина хезмәтләре, сәламәтлек саклау системасына да шикаятләр саны арта. Это говорит о системной проблеме, это очень важно.
строить больницу без кадров невозможно. Көп балалы гаиләләр өчен җир мәсьәләсенә килгәндә Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, шулай ук җир кишәрекләренең яраклылыгына, керү юлларына һәм инфраструктурага игътибар итәргә кирәк. Каждый год мы предусматриваем средства, но только за счет наших средств, наверное, будет сложно, поэтому и другие ресурсы надо привлечь. Юл транспорт һәлакәтендә һәлак булучыларның артуы да борчу тудыра. Юлдагы һәлакәтләрнең профилактика буенча эшне көчәйтергә кирәк. Шулай ук республика рәисе Ярчаллының 400 еллыгына багышланган юбилей чараларын уздыру 22 августка билгеләнгән дип белдерде. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Легендар КАМАЗ исәлекле датаны билгеләп үтә. Нәкъ 50 ел элек заводның төп конвейерынан бренд тарихын башлап җибәргән беренче серияле автомобиль төшә. Юбилей уңаеннан шәһәрдә тантаналы чаралар уза. Аларның төп катнашучылары производство ветераннары һәм автогигантның хезмәт коллективы. Бәйрәмнең мактаулы кунагы Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов та булды. Мындагы газларны иснәп үскән кешеләр бит инде. Бүгенге дата КАМАЗ коллективы өчен генә түгел, шулай һәм бөтен Татарстан өчен дә зур бәйрәм дип уртаклаша Васил Каюмов. Ул КАМАЗда 26 ел эшләгән. Киләчәге яктыгына булырга тиеш. Шулай булды да инде. Төрле вакыйгалар булды инде. 93 елга теге пожар булды инде. Аннан да күтәрелеп чыктык. 98дә туктадык. Барбер бастык, тагын эшли башладык. Россия президенты Владимир Путин исеменнән завод хезмәткәрләрен Россиянең беренче вице-премьеры Денис Мантуров котлады. Грандиозная стройка объединила десятки тысяч представителей разных национальностей, профессий и возрастов, приехавших на берега Камы со всей страны. Рөстәм Миңнеханов ассызыклаганча, КАМАЗ бөтен илнең уртак тырышлыгы белән совет индустриализация символына әверелгән уникаль сәнәгать комплексы төзелүенең ачык мисалы. В этот день особенно хочу отметить всех, кто участвовал в реализации грандиозного проекта. Строителей, энергетиков, инженеров и, конечно, самих КАМАЗовцев. Слова искренней признательности всем уважаемым ветеранам за многолетний труд и преданность делу. Традиция буенча юбилей көнендә алдынгы хезмәткәрләрне бүләкләделәр. 15 КАМАЗчыга күп еллык намуслы хезмәтләре һәм предприятие үсешенә керткән өлешләре өчен Россия һәм Татарстан дәүләт бүләкләре, шулай ук Ростех бүләкләре тапшырылды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Майчы буатнасы старт алды. Кыймаклар пешерер вакыт эшлек урынына кызыл, балы һәм ире бөртекле улдык өстәсәң, алар тагы да тәмлерәк һәм туклырак булачак. Ерак көнчыгыш деликатесларын Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә сатып алырга була. Грин сәүдә үзәге беренче кат керү автозавод проспекты ягыннан. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә ерак көнчыгыш деликатесларының зур сайлап алу мөмкинлеге, ассызлы кайнар һәм салкын сул белән ысланган балыкның 35тән артык түре беркемне дә битараф калдырмый. Әшин улдык бәйрәм өстәленең бизәге булачак. К праздничному столу привезли вам отборную зернистую красную икру. Она богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика, энергии хватит на целый день. Чудесная икра. Всем рекомендуем. Алда шулай ук 23 февраль Иратның йөрәгенә юл, аның аш казаны аша Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе сезгә тәмле өстәл әзерләргә ярдәм итәчәк. Тунец, палту, сынерка, омуль, киш, горбуша һәм әлбәттә Сөлейман балыгы. Молодцы, что приезжают, если честно. По крайней мере, уж мы настоящую рыбу едим. Для гостей это самые-самые хорошие блюда. Ведь гостей ничем не удивишь сегодня, а вот этим удивить можно. Пошла масляная неделя, блинчики с икрой, ну и так, с бутерброд на утро. Не первый раз здесь уже покупаем рыбу. Хорошая рыба. Слабосоленая, икру берем, вот красную рыбу берем. Ассортимент хороший, нравится все свежее, поэтому приятно брать. Вкус хороший, так что... Спасибо. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе 22 февральгә кадәр эшләячәк. Сезне Грин сәүдә үзәге беренче кат адресы буенча көтәләр. Керү автозавод проспекты ягыннан. Ерак көнчыгыш деликатеслары белән сезнең бәйрәм өстәле тагы да тәмлерәк, туклылырак һәм файдалырак булачак.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булагыз. Масленица без блинов с икрой, как Новый год без Деда Мороза. С 16 по 22 февраля. Свежие камчатские деликатесы от производителя. ТЦ Вин, остановка «Глобус». Успей купить новый автомобиль «Лада» с выгодой до 20% по госпрограмме. Гранта от 630 тысяч рублей. Подарки каждому покупателю. Обмен авто по рыночной цене. Автомаркет, улица Машиностроительная, 31.